Сәлем шаяннар. Минем лайфхакларны сагындыгызмы? Алайса тагын 4 лайфхак тотыгыз. Иртә белән мәктәпкә соңга калырга теләмисең икән, кичтән үк үзеңнең телефоныңны колонкага тоташтырып куй. Әгәр дә колонкаң булмаса, будильнигыңны кәстрүлгә сал. Капкачын ачырга онытма. Күп китаплар алып йөрисең килми икән, үзеңнең күршең белән чиратлашып алып кил. Спорт киеме бөгәрләнмәсен өчен син аны рулет кебек тереп тыгып куй. Өешең бик күпме, алайса кайтуга ук стикерга бөтенесен дә язып куй. Шулай син берсен дә онытмассың. Бүгенгә шул, тиздән тагын очрашырбыз.